19 февраль көнне Муса Гәрәев исемендәге беренче балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры Тәвис Хәдид улы Хафизов истәлегенә шашка буенча ачык турнир булып узды. Действительно, он для меня не просто был отцом, а, как уже сказано было, он был моим наставником, и было мне приятно, что он жил ради детей, жил ради подростков, жил вот этой спортивной жизнью всегда, где бы он ни работал. Спасибо вам, ребятишки, что пришли. Давайте, пусть победит сильнейший. Отдельное спасибо ветеранам, моим учителям. Традицияга әверелгән турнир ел сайын күбрәк катнашучыларны җыя. Бу юлы 5 яшьтән 70-кә кадәр 70-тән артык шашкачы мәктәпнең шахмат залына җыелды. Без инде бу турнирга алдан билдәле булуынча әзерлек белән килдек инде, балалар белән, үземнең улларым белән 3нче ел рәттән катнашабыз. Бу инде иң беренче чиратта балаларыбызга зур тәрбияви чара бирә, монда инде үзләренә дуслар табалар. Инде иң мөһиме шул җиңү дип иттек, инде җиңү булмаса да монда катнашу, килү үзе катнашу, үзе бер җиңү инде. Быел аеруча шатлыклы балалар инде бик күп килгәннәр инде, менә 5 яшьтән 9 яшькәләр арасында гына да 33 бала булуы үзе әйтеп тора инде. Һәрбер ярышка йөреп инде үзебез күңелләргә тәм табып сөйініп қайтабыз инде барығызына да үндейм. Спорт шараларында актив катнашырга, сәламәт булып үсәргә, инде киләчәктә илебезнең лаеклы гражданнарын үстерергә безнең зур бурыч балаларыбызны. Турнирда катнашучылар яшь буенча 4 категорияга бүленде. Балалар 3 уен партиясы узса, өлкәннәр 12 партия уйнады. Җиңүчеләргә килгәндә 3нче урынны Амелия Ахмадиева, Тимур Шабуддинов, Алмаз Шамратов, Хәмид Узаманов яулады. 2нче урынга Ильяна Минятуллина, Камиля Хасбиева, Юрий Теплов, Илнар Муслухов чыкты. Турнирның җиңүчеләре дип Зөфәр Гыйләҗев, Айнур Сиддиков, Галим Насипов һәм Азамат Мустафиннар билгеләнде. Турнир җиңүчеләре призларны, медаль, грамоталарны иганәчеләр Рөстәм Тәвис улы һәм Алмаз Тәвис улы Хафизовларның кулларыннан алдылар. Иң яшь шашкачы Арсен Имамов та истәлекле бүләксез калмады. Шулай ук олы яшь категориясендәге җиңүче өчен төп приз Башкорт аграр технология колледжы җитәкчелеге тарафыннан булдырылган иде. Чөнки Тәвис Хәдид улы Хафизов әлеге уку йортында тормыш иминлеге нигезләре укытучысы булып озак еллар хезмәт салган. Иң мөһиме, барлык катнашучылар да турнирдан уңай эмоциялар алдылар, яңа дуслар таптылар һәм шашка белән шөгыльләнүне дәвам итүгә стимул һәм мотивация алдылар. Әйткәндәй, турнир өлкән буын өчен дә, яшьләр өчен дә бик мөһим һәм әһәмиятле булды. Алда да әлеге чара узып, үзенә яңадан яңа спорт сөючеләрне җыяр дигән теләктә калабыз.